Xeyirli gün dostlar, sağ selametlermi, iminlermi barağızda hallerigiz nişik? Oqşarlaq gazetinin 10 aprel sanı kullarığızga gelip irişdimi? Oqşarlaq gazetine yazılışlar dekadısı vaqtında oldağı yartı yıllıqqa toşlamalı beylerden yazılırga ilgirdigizmi? İsigizge düşürebiz. Dekada 18 aprelge kadar bara, hamine 14 sonda Oqşarlaq redaksiyasında neşir etilgen basmalarının indeksları berilgen yazılası gazete jurnallarga taşlamalı beyelerden şoşu 10 günlükte yazıla olasız. Yana sanda sizge yazışı, tarihçi, siyasetçi Fevziye Hanım Beyramova bilen engeme təqdim etəviz. Zarlı telefon qadettəgişi öz oranında 4. bitte, şulay yok 6. bittəgi məglumatkə də ixtibar etüyüz nasırıyız. Mühim məglumat oqab tanışıp шығарға керек. Ирекли бомж Vela Babay Yaki Mor Şopan Gırfanovanın 7. bittəgi әңгәмәсен yazmasını oqub qarağız әлі қызықлы кіші білән tanıştıra. Ruslan Xusnetdinov bizge 12. Respublika Kölem iftardan reportaj təqdim etədislər. Şulay yok яңа sanda Сәмиға ханым yazmışı 2. Türküm invalid, gazsız, munçasız, susuz, utun yağıb yaşı әлігі ханым не үшін шундай шартларда қалған, улына не болған, һәм гомумән кешегә кем ярдәм итәргә тиеш. 10-11 битләрдә шушы сорауларга җавап эзләп карыйбыз. Аллаһка шөкер, безнең почта хезмәтләренең дә эше җайга салынып килә кебек, Татарстан почтасы җитәкчелеге белән даими элемтәдә торабыз. Укучыларыбыздан да зарлар көннән-көн кими башлады. Газета китерүгә кагылышлы зарлар. Яңа санда менеджерлык әле тапшыруның язмышына кагылышлы фаразлар һәм Искәндәр Мутыйгулла белән әңгәмәдә бар әле. Игътибар белән укыгыз, таныша торыгыз. Даими чыгып килгән рубрикаларыбыз Киңәш базары, бакчачы битенә бәлки сезнең кызыксындырган сорауларыгыз бардыр. Ташулар, бакчагызга утыртырга орлыкка саклаган бәрәңгеләрегез ни хәл? Утырткан үсентеләрегез ни хәл? Барысында комментарийларда языгыз дуслар, аралашып, хәбәрләшеп торыйк. Һәр вакытта да шулай бергә, бердәм булып, сау сәламәт булып, имин генә матур гына яшәргә язсын. Менә Оqşarlaqның 32 битте кызыклы язмалар, сканвордлар, хикәяләр белән, әңгәмәләр белән шыплап тулган. Һәм без инде әлбәттә сезнең өчен алдагы саннарыбызны да шулай кызыклы итеп әзерли торабыз. Бергә булыйк.